Берәү, икәү, 3 иде әүвәл ул кеше иде укый башлаганда без 24 идек театрга, 11 безне алдылар. Ниһаять тагы берсе белән таныштырга вакыт килеп җитте. Луиза, рәхим ит. Камал театры артисты Раил Шамсуаров. Раил дустым, сәлам. Группадашым. Исәнмесез, хәерле. Хәлләр ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Сез әле менә күптән түгел генә Будапешттан кайтыгыз, анда милли театрлар фестивале узды. Ничегрәк узды, нинди хис-кичерешләр белән кайтыгыз, Раил? Чыннан да Венгриядә, Будапешт шәһәрендә 6-нчы халыкара милли театр фестивале әле хәзер һаманда бара ул уза. Безгә шунда катнашырга насыйп булды, Аллага шөкер. Россиядә ничә театр катнашты? Анда безнең Россиядан Вахтангов театры катнашты. Алар Дядя Ваня белән катнаштылар. Без үз чиратыбызда килмешәк спектакльне алып бардык. Димәк, бүтән Россиядән нибары 2 театр әлеге фестивальдә катнашу. Әлеге фестивальгә ничек эләктегез? Ул бит инде зур дәрәҗә, Россиядән бары тик 2 театр гына катнашкан. Әйе. Безнең дустыбыз бар. Анда Венгриядә Атила Витнянский дигән Блад безнең Атила Витнянский ул театрның дусты, театр белән таныш. Шуңа күрә ул репертуардагы бүтән спектакльләрне карап танышып бара да, үзенә кызык дип тапканнарын үзенең фестиваленә, үзенең театрына чакыра. Менә безнең бит инде бу беренче баруыбызга түгел. Без бит Йон Фассе спектакле, Йон Фассе автор инде Җәйнең бер көндә спектакле белән 14нче елда катнашкан идек. Катнаштык, әйе. Алар үзләре безгә форумга, Нәүрүз форумына килгәннәр иде 16нчы елны. Алар Бич Божий спектакле белән. Менә шул фестивальдә шәһәрдә булганда насыйп булган яки үзегез кичергән кызыклы мизгелләрен барлыйк әле. Менә бу Атила Витнянский Венгриядә Будапешт шәһәренең милли театрының җитәкчесе, аның исеме дә татар икән, әйме? Моны ничек аңлаттылар сезгә? Безгә безнең гидыбыз бар иде. Ул Розалия ханым вәкил кызы һәм ул чыннан да аның фамилиясе Вакиловна бит инде, вәкил кызы. Ул чыннан да полномоченный представитель вәкил Венгриядә яши, Татарстан республикасыннан инде. Ул безгә нәрсә генә сөйләмәдек. Без шаккаттык инде, әйе. Безнең борылды бөтен шарларыбыз, әйе. Ул безгә сөйләде, менә бу Атил исеме татар теленнән ат иле дигәнне аңлата икән. Тәрҗемә ителә, әйе. Кызыклы очрашулар да булган дип ишеттек. Нинди очрашулар, ул кемнәр белән очраштыгыз? Менә спектакль беткәч, без венгр кешеләре белән сөйләшү булды. Бик матур сөйләшү, бик акыллы сөйләшү булды. Алар безгә шундый сораулар бирделәр. Ничек сез үз менә телегезне ничек саклау өстендә ничек эшлисез дигән сораулар бирделәр безгә. Һәм без аларга менә шул Сабантуй бәйрәме, бездә Сабантуй бәйрәме бар дип инде, Тукай бәйрәмнәре бар. Туган тел көне бәйрәме, фестивальләр, мәсәлән, Вахап фестивальләре, менә шундый аларга шулай аңлаттык. Мәркәзебез Казанны беләләрме? Менә барганнары беләләр. Ләкин белмәүчеләр дә күп, Казанны белмәүчеләре. Мәскәүне инде, Мәскәү дисәң инде шамалыйлардыр дип уйлыйм, беләләр инде. Очрашуда Аяз абый Гыйләҗевкә кагылышлы бик кызыклы вакыйганы сөйләүчеләр булды дидең. Нинди вакыйга ул? Менә анда бер ханым Аяз абый турында китап чыгарган. Менә ул китап ничек чыккан? Аяз абый Карагандада, лагерьда утырганда, алар утырганнар венгр кешесе белән. Һәм ул венгр кешесе аны карандаш белән ясаган. Һәм менә шушы рәсемнең китапның тышлыгындагы беренче бит Аяз абыйның сурәте, ул күзлектән, бүректән. Димәк, бу венгр кеше Венгриягә Будапештка кайтып, үзенең туганнан кемнедер сөйләгән һәм шул хатын-кыз Аяз абый турында китап бастырган, китап чыгарган. Аннары әле Аяз абыйны эзләгәннәр, баштан бит тапмаганнар. Аннары тапканнар, ләкин ул кызганыч вафат булган. Аннары аның гаиләсен тапканнар, хатынын, 3 улы турында бөтенесендә беләләр. Димәк, бу тема чыннан да килмешәк спектакльнең асылына да бик якын, спектакльне ничек кабул иттеләр? Һәрбер тамашачы үзенә инде бер ризык алды ул спектакльдән. Менә баш ярга чыгасың бит инде.
һәрберсенең йөзендә ниндидер менә кемдер ничектер җылмаеп та утыра, кемдер былай утыра, кемдер күз яшьләре белән һәрберсенең үз менә нәрсәдер алдылар спектакльдән. Без менә баш икәндә дә әллә ничә тапкыр безне, күп тапкырлар безне чакырып баш идерделәр. Үзенчә кабул иткәннәр Әйе. һәрбер кеше. Шәһәр ничек тәэсир итте? Шулай дип Луиза сораган. Шәһәр искиткеч, анда бит әле хәзер җәйде, анда бер ай алда бара тормыш. Сәяхәт итәргә дә вакыт калды димәк. Әйе, без художниклар шәһәрендә булдык. Аннары безнекеләр цитадель дигән җиргә бардылар. Ул менә өсте тау башында тора. Менә Дунай ага, монда зур-зур күперләр, шунда цитадель. Шунда бардылар безнекеләр. Амал театр труппасы илһамланып кайткан инде. Әйе, кыскасы. зур багаж алып кайттык ди. Быел фестивальләрне санасак, ул Кытай, Һиндстан, менә инде хәзер Будапешт, бу дөнья күләм шәһәрләрен санасак, һәрбер гастрольгә барган саен нинде яңа булса, хис туйгы белән кайтасың, фикер туплап кайтасың. Менә шул бүтән фикерләреңә син Кытайда да булдың, Һиндстанда да булдың, иде менә Будапештта да булдың. Җыр аша безгә ничек җиткерерин? Чөнки сер итеп әйтәм, син безнең курсыбыздагы, инде безнең театрыбыздагы гомумән алганда иң моңлы яшь артистларның берсе син. Рәхмәт. Китми күңелемнән минем һич шул сөйекле илкәем, анда минем газиз халкым, анда газиз әнкәем. Дөрес, каягына булсак та, каягына йөрсәк тә, без һәр вакыт үзебезнең Казаныбыз, үзебезнең туган ягыбызны сагынып кайтабыз. Раил кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт һәм үзебезнең туган як кебек театрны сагынып, бүген театрда спектакльдә күрешкәнчә, кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт.